Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең бер хәдисендә әйтә: "Сәләтун ман кунна фихи ваҗада бихинна халаватал иман." Кешедә өч нәрсә булса, ул иманның тәмен, иманның ләззәтен татыр диде. Ан якун Аллаһу ва расулаху ахаббу илейхи мимма сивахума. Шуларның беренчесе Аллаһ һәм аның илчесе аңа башка нәрсәләргә караганда сөеклерәк булса диде. Ва ан юхиббал мар'a ла юхиббуху илля лиллах. Һәм берәр кешене ярата икән, бары тик бер Аллаһ субхану ва тааля ризалыгы өчен генә яратса диде. Ва ан якраха ан яуда фил куфри бада ан анказаху Аллаһу минһу кама якраху ан якзифа финнар. Һәм дә Аллаһ субхану ва тааля аны көферлектән чыгарганнан соң кире шушы көферлеккә кайтудан курку ничек итеп утка керергә утка керергә курыккан кебек дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең ошбу хадисендә әйтә. Ошбу хадистә хөрмәтле җәмәгать Аллаһы Субхану ва Тааляның сөекле илчесе иманның ләззәтен һәм иманның тәмен татырга ярдәм итә торган мәсьәләләрне әйтеп күрсәтә. Димәк, иманның тәме бар икән, иманның ләззәте бар икән, мөселман булуның тәме бар, мөселман булуның ләззәте бар. Һәм менә шушы иманның тәмен Иманның ләззәтен татыр өчен мөэмин мөселман үзенең калебендә менә шушы өч нәрсәне булдырырга тиеш. Шушы өч нәрсә була икән, ул үзенең иманның тәмен татыячак. Ул үзе мөселман булганга шатланачак, әй, сөенәчәк. Ул намазының тәмен табаячак. Ул Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә гыйбадәт кылуның тәмен татыячак, әй, ураза тоту, зәкят бирү, сәдакалар бирү, әй, башка изгелекләр кылу, хаҗ кылу һәм башка гыйбадәтләрнең тәмен һәм ләззәтен татый башлаячак икән, хөрмәтле җәмәгать, әгәр дә ул иманның тәмен һәм иманның ләззәтен татырга өйрәнсә. Һәм шуларның беренчесе ул Аллаһ һәм аның илчесе адәм баласына башка нәрсәләргә караганда сөеклерәк булса диде. Аллаһ субхану ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә, мөмин мөселманнар хакында, туры юлдан баручылар хакында: "Валакин Аллаһ хаббаба иләйкумул имана ва зәйянаху фи кулубикум фи кулубикум ва карраха иләйкумул куфра вал фусука вал исян улаика хумур рашидун". Әмма дә ләкин Аллаһ субхану ва тааля сезгә Иманны сөекле кылды. Сез иманлы булуны яратасыз. Һәм аны сезнең калебләрегездә бизәде диде. Менә шу иманны яратуны бизәде диде. Акарраха иләйкумул куфр вал фусук вал исян. Һәм сезнең калебләрегезгә көферлекне, фисыклыкны, бозыклыкны, Аллаһ Тәгаләгә карышуны мәкрух куйды диде. Мәкрух кылды диде Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Улаика хумур рашидун. Һәм шушы кешеләр туры юлдан баручылар булырлар. Димәк, мөэмин мөселман ул яратырга тиеш Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Ул яратырга тиеш Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламны. Ул яратырга тиеш Аллаһ Субхану ва Тәгалә яраткан нәрсәләрне һәм ул күрә алмаска тиеш Аллаһ Субхану ва Тәгалә яратмый торган нәрсәне. Әйе, мөэмин мөселманнарның, туры юлдан баручыларның калебләрендә иман бизәлгән була. Алар иманлы булуны яраталар. Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә буйсынуны яраталар һәм көферлекне, бозыклыкны, Аллаһ Субхану ва Тәгалә сөйми торган, яратмый торган начар гамәлләрне мәкруһ күрәләр, яратмыйлар икән. Бу мөэмин мөселманнарның бер сыйфатыннан булып санала. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үзенең бер э, башка бер хадисендә ул әйтә, җиде төрле кеше кыямәт көнендә күләгә астында булыр. Әй, Аллаһ Тәгаләнең күләгәсе бар кылган күләгәсе астында булыр. Ул көндә башка күләгә булмас ди. Ягъни Аллаһ субхану ва тәгалә барлыкка китергән күләгә булыр. Шуларның беренче, шуларның берсе ул матур булган, әйе, бай булган, дәрәҗәле булган хатын-кыз зинага чакырган вакытта бу ир кеше зинадан куркып, Аллаһ субхану ва тәгаләдән куркып, инни ахафуллах, мин Аллаһ Тәгаләдән куркам дип, әйе, шушы гөнаһтан тайпылса, шушы гөнаһтан читләнгән кеше диде. Ягъни бу кешегә Аллаһ субхану ва тәгалә сөеклерәк. Әйе. Бу кеше. Аллаһ субхана ва тәгалә тыйган нәрсәне макрух күрә һәм мин Аллаһ Тәгаләдән куркам дип, әйе, Аллаһ субхана ва тәгалә каршында булган шушы зур гөнаһны башкармый торган була. Башка хәдисләрдә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ла юъмину ахадукум хатта акуна ахабба илайһи мин валидихи ва валидихи ван наси аҗмаин." Сез берегез дә иман китермәячәксез, ягъни иманыгыз камил булмас, хәтта мин сезгә әти-әниләрегезгә караганда, балаларыгызга караганда һәм барлык кешеләргә караганда сөеклерәк булганчыга кадәр. Ягъни мөмин мусульман ул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламны барча кешедән дә ныграк яратырга тиеш. Әти-әнисеннән дә, балаларыннан да һәм барча кешедән дә ныграк яратырга тиеш. Һәм ул менә шушы мәхәббәте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә булган мәхәббәте аны илтә изге гамәлләр кылырга. Әти-әнисенә хөрмәт кылуга, балаларына игелекле булырга, башка кешеләргә игелекле, хөрмәтле булырга, ягъни шушы мәхәббәт аны этәрә менә шушы гамәл-гыйбадәткә һәм изгелекләргә. Димәк, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субхана ва тәгалә һәм аның илчесе безгә башка нәрсәләргә караганда сөеклерәк булырга тиеш. Әйе. Без аларны күбрәк яратырга тиешбез. Аллаһны һәм аның илчесен күбрәк яратырга тиешбез шушы дөнья байлыкларына караганда. Әйе. Үзеңнең хәләл җефетеңә караганда. Әйе. Байлыкка караганда, малга караганда, машинаңа караганда, әйе. Йортыңа караганда Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәм аның илчесе сөеклерәк булырга тиеш. Син аларны, әйе, Аллаһ Тәгаләне һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламне ныграк яратырга тиешсең. Һәм дә шулай ук үзеңнең нәфсеңә караганда да, үзеңнең һәваңа караганда да Аллаһ һәм аның илчесе сөеклерәк булырга тиеш. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллам әйтә, Сезнең берегез дә иман китермәячәк, яисә иманыгыз камил булмаячак, Хәтта мин килгән нәрсәгә сезнең һәвәгез, әйе, нәфсегез тәңгәл килгәнчегә кадәр диде. Тәңгәл килгәнчегә кадәр. Әйе. Кешенең нәфсесе илдә икән гөнаһлы гамәлләр кылырга, Аллаһ Тәгаләгә карышырга, ләкин ул Аллаһ Тәгаләне ныграк сөя. Аллаһ Тәгаләне күбрәк ярата. Үзенең нәфсесенә караганда һәм шуңа күрә ул нәфсесе чакырган нәрсәне башкармый. Нәфсесе чакырган гөнаһлы гамәлне гамәлдән читләшә. Әлбәттә, кеше менә шушындый дәрәҗәгә ирешә икән, әйе, ул иманның ләззәтен татый башлый. Ул Аллаһ субхана ва тәгаләнең олуглыгын белә башлый. Ул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламнең дәрәҗәсен белә башлый. Әмма дә ләкин тел белән мин Аллаһ Тәгаләне яратам, мин пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламне яратам дип коры сүзләр генә әйтү җитми икән. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Кул ин кунтум тухиббун Аллаһа фаттабиуни юхбибкумуллаһ." Син әйт, әгәр дә син мине яратам дип әйтәсез икән, пәйгамбәребезне яратасыз дип әйтәсез икән, миңа иярегез. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иярегез. Шул вакытта Аллаһ Субхану ва Тәгалә сезне яратыр. Әйе. Без коры телебез белән генә мин Аллаһ Тәгаләне яратам дип, әйе, Аллаһ Тәгалә каршында гөнаһлы гамәлләр кылып, Аллаһ Тәгаләнең фарызларын үтәмичә, тыйганнарыннан тыелмыйча, аның ачуына китерә торган гамәлләр кылып яшибез икән, без аны яратудан ни мәгънә булыр? Әйе. Ни мәгънә булыр? Ни файдасы булыр аның? Әгәр дә Аллаһ Субхану ва Тәгалә безне яратмый торган булса, Аллаһ сакласын. Һәм Бер кеше пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә дә һәм сорый: "Әй Расулуллаһ, кыямәт сәгате кайчан булыр?" дип. Шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа әйтә: "Ә син нәрсә әзерләдең соң кыямәт сәгатенә?" дип. Бу кеше әйтер, мин артык зур гыйбадәтләр дә әзерләмәдем. Ягъни Аллаһ субхану ва тәгаләнең фарызларын үтәдем, тыйган нәрсәләреннән тыелдым, ләкин аннан артыгын үтәмәдем һәм шуңа өстәвенә әле мин Аллаһны һәм аның илчесен яратам диде. Шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, син кемне яратсаң, шуның белән бергә булырсың диде. Кемне яратсаң, шуның белән бергә булырсың дип пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Шуңа күрә инде Әнәс ибн Малик радиаллаһу анһ әйтә, шушы сүзне ишеткәч без бик сөендек, чөнки мин пәйгамбәребезне яратам, Абу Бакрны яратам, Гумар радияллаһу анһуны яратам һәм сахабаларны яратам һәм шушы аларны яратканга күрә, иншаАллаһ, мин алар белән бергә булачакмын, кыямәт көндә алар белән бергә кубарылачакмын, хәтта алар кебек изгелекләр эшли алмасам да, дип әйтә. Ягъни Аллаһ субхану ва тәгаләне һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламне ярату, әйе, ул менә шундый зур дәрәҗәгә илтә икән. Абу Хурайрадан китерелә торган тагын бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Әгәр дә Аллаһ субхану ва тәгалә үзенең берәр колын яратса, ул Җибрил фәрештәгә әйтер: Дөреслектә Аллаһ субхану ва тәгалә шушы кешене ярата, син дә аны ярат дип. Шунда Җибрил алейхиссалам башка күктә булган фәрештәләргә әйтер: Дөреслектә Аллаһ субхану ва тәгалә шушы бәндәне ярата, сез дә аны яратыгыз дип. Һәм ул бәндәне ярата башлыйлар. Һәм Аллаһ субхану ва тәгалә бу кешегә карата мәхәббәтне җирдә яшәүчеләрнең күп калебләренә сала диде. Һәм җирдә яшәүчеләр бу кешене ярата башлыйлар. Әлбәттә, инде кемнәр? Изгелек кылучылар, мөмин мусульманнар ул кешене ярата башлый. Әлбәттә, имансыз кешеләр ул кешене күрә алмаска мөмкин. Әйе. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләне ярата торган, Аллаһ Тәгаләне сөя торган бәндәләр ул кешене ярата башлыйлар, ул кешене сөя башлыйлар. Җирдәге кешеләр дә менә бу кешене ярата башлый. Шуңа күрә мөмин мусульман Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең мәхәббәтенә ирешер өчен ашкынырга тиеш, тырышырга тиеш. Һәм үзе дә Аллаһ Субхану ва Тәгаләне һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламне чын мәхәббәт белән яратып, аларның әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә тырышырга тиеш, хөрмәтле җәмәгать. Шулай ук икенчесе, иманның ләззәтен татырга, табырга ярдәм итә торган, ул да булса берәр кардәшне Аллаһ субхану ва тәгалә ризалыгы өчен ярату. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт кылганнан соң иң беренче эш итеп мәчет сала һәм ансарлар белән муһаҗирләрне кардәшләштерә. Алар бер-берсенә кардәш булалар. Бер-берсен Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярата торган булалар. Элек бер-берсенә дошман булган ике кавым, бер-берсен ярата торган була, бер-берсен сөя торган була. Менә шушындый дәрәҗәгә ирешәләр, хөрмәтле җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тәгалә алар хакында әйтә: "Ва аллафа бәйна кулубихим". Аллаһ субхана ва тәгалә аларның калебләренә бер-берсенә карата хөрмәт, мәхәббәт салды диде. Лау анфакта ма фил арди җәмиган ма аллафта бәйна кулубихим. Әгәр дә син җир йөзендә булган бөтен байлыкны, әйе, алар бер-берсен яратсын өчен таратсаң да ди. Алар бер-берсен яратмаслар иде ди. Әйе. Вәләкин Аллаһа әлләфә бәйнәһум иннәһу азизун хаким. Әмма дә ләкин, әйе, акча белән түгел, Аллаһ субхана ва тәгалә иман китерү белән алар бер-берсен ярата башладылар. Аллаһ субхана ва тәгалә аларны арасында мәхәббәт урнаштырды. Дөреслектә ул куәтле һәм хикмәт иясе дип Әнфәл сүрәсенең 63 аятендә Раббыбыз Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә. Шуңа күрә мөмин мусульман бер Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылучы, Аллаһ Тәгаләнең китабын Коръәни Кәримне укучы, бер кыйблага карап намаз башкаручы, бер ураза, бер айда ураза тотучы, бер җиргә барып гумра, хаҗ кылучы мөмин мусульманнар, әйе. Милләткә карамыйча, тән төсләренә карамыйча, әйе. Үзләренең билгеле бер кимчелекләренә карамыйча, бер-берсен яратырга тиешләр, бер-берсен сөяргә тиешләр. Әмма дә ләкин бүгенге көндә без нәрсә күрәбез? Әйе. Кечкенә генә, әйе, мәсьәләләр өчен бер-берсен күрә алмаслык дәрәҗәгә җитәләр. Бу мусульманнарның сыйфаты түгел. Мусульманнар Аллаһ субхана ва тәгалә ризалыгы өчен бер-берсен яратырга тиешләр. Бер-берсен сөяргә тиешләр. Бер-берсенә юл куя белергә тиешләр. Һәм дошманлашу, бер-береңне күрә алмаслык дәрәҗәгә җитү, ул шайтаннан, хөрмәтле җәмәгать. Шушының сәбәпле шайтан, әйе, мөэмин мөселманнарның җәмгыятен таркатырга тели. Алар арасында дошманлылык урнаштырырга тиеш, тели. Әйе, бу шайтанның вазифасы. Һәм мөэмин мөселманнар андый шайтанның вәсвәсенә бирелергә тиеш түгел. Ара Аллаһ субхану ва тааля ризалыгы өчен яратырга тиеш. Мөэмин мөселман икән, әйе, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән икән, син аның милләтенә дә карама, тән төсенә дә карама. Әйе. Башка нәрсәләренә дә карама. Ә бәлки син аны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярат. Әгәр дә ул берәр хата эшли икән, берәр кимчелеге бар икән, синдә юкмы әллә ул кимчелек? Синдә юкмы әллә ул хаталар? Син аның кимчелеген генә яратмыйсың, ләкин аны синең кардәшең буларак хөрмәт итәсең. Һәм аңа тиешле булган бөтен хакын да үтисең. Аның каны, аның малы, аның намусы синең өчен харам була. Син аны алдаларга тиеш түгел, хыянәт итәргә тиеш түгел, золым кылырга тиеш түгел. Ягъни аның нинди хакы бар, бөтен хаклары да кала җәмәгать. Хәтта ялгышлыклар эшләсә дә, сезнең күзлегегездән караганда, хәтта хаталар эшләсә дә, бәлки ул хата да түгелдер, бәлки сез бу мәсьәләдә хаталанасыздыр. Әй, андый мәсьәләләрдә мөмин мөселманнар таркалырга тиеш түгел, бердәм булырга тиеш. Һәм бер-берең арасында мәхәббәткә ирешү өчен Аллаһ субхана ва тәгалә үзе дә өйрәтә сәбәпләренә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең бер хәдисендә әйтә: Сез җәннәткә кермәячәксез хәтта иман китергәнчегә кадәр. Һәм иман китермәячәксез хәтта бер-берегезне яратканчыга кадәр. Ә сезгә күрсәтимме? Нинди гамәл аша сез бер-берегезне яратачаксыз дип. Әфшус сәлама бәйнәкум. Бер-берегез арагызда сәламне таратыгыз ди. Ягъни сәлам кайтарыгыз, сәламләшегез бер-берегез белән. Ягъни беләсеңме син ул кардәшеңне, белмисеңме? Ассаламу алейкум дип син беренче булып исәнләш аның белән. Сәламеңне әйт. Беләсеңме, белмисеңме? Күрәсең икән, анда мусульман сыйфатлары бар. Син аннан сорама. Син нинди мәзхәбтән? Син ничек намаз укыйсың? Син нәрсәләр эшлисең дип. Иң беренче сәламеңне әйт. Менә шушы синең араңда һәм аның арасында мәхәббәт урнаштырачак җәмәгать. Бу мөмин мусульманнарны берләштерә торган бер гамәл, гади генә гамәл. Һәм инде шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, үзенең бер хадисендә бер кеше бер вакыт үзенең кардәшен зиярат кылырга, ягъни кунакка барырга, хәлләрен белергә дип икенче бер авылга бара. Шул вакыт Аллаһ субхана ва тәгалә аның янына бер фәрештәне җибәрә. Теге фәрештә бу кешедән сорый. Син кая киттең дип. Бу кеше әйтә, мин менә теге күрше авылдагы бер кеше янына барам. Аның хәлен белергә дип. Бу фәрештә сорый, ул синең якын туганыңдыр инде ди. Теге кеше әйтә, юк, ул минем туганым түгел ди. Аннан соң бу кеше әйтә, Димәк, син аңа нәрсәдер тиеш, яисә ул сиңа нәрсәдер тиеш, ди. Бу кеше әйтә, юк, ди. Соң алайсам, нигә аның янына барасың соң, ди. Ул әйтә, мин аны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен яратам, ди. Шунда шушы фәрештә әйтә, дөреслектә Аллаһ Субхана ва Тәгалә мине илче булып җибәрде һәм әйтергә кушты, кемдә кем үзенең кардәшен Аллаһ Субхана ва Тәгалә өчен, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярата икән, Шушы мәхәббәте белән ул Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең мәхәббәтенә дә ирешәчәк, диде. Әй, син үзеңнең кардәшеңне Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен яратасың икән, әй, шушы мәхәббәт Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең мәхәббәтенә дә илтә. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям башка бер хәдисендә әйтә, кемдә кем Аллаһ Субхану ва Тәгалә өчен ярата икән һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә ризалыгы өчен яратмый икән, Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә ризалыгы өчен бирә икән, һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә ризалыгы өчен тыя икән берәр нәрсәдән, дөреслектә аның иманы камил булыр дип. Ягъни син Аллаһ Субхана ва Тәгалә ризалыгы өчен кардәшеңне яратасың икән, бу иманның камиллегенә бер сәбәп. Һәм дә бер вакыт бер кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янында басып торган вакытта, мин бу кешене яратам дип әйтә. Үтеп баручы бер кешегә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ә син аңа аның хакында әйттеңме соң? Ягъни мин сине яратам, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Юк, әйтмәдем. Бар, әйт диде. Һәм теге кеше әйтә, Инни ухиббука филлаһ, мин сине Аллаһ ризалыгы өчен яратам диде. Һәм теге кеше җавап кайтара, Ахаббакаллази ахбабтани лах. Мине кем ризалыгы өчен яраткан булсаң, ул да сине шулай ук яратсын диде. Ул да сине шулай ук яратсын диде. Шулай кыямәт көнендә җиде кеше күләгә астында калыр, шуларның әй, икесе бер төркем астына керә торганнар, алар бер-берсе Аллаһ субхана ва тәгалә ризалыгы өчен яратучы бәндәләр була. Шуңа күрә инде кабатлап үтәм. Әнәс радияллаһу анһ әйтә торган була. Әйе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу шушы сүзләренә без сөендек диде. Чөнки мин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмне яратам, Абу Бакр радыяллаһу анһуны яратам, Гумар радыяллаһу анһуны яратам һәм алар кебек гамәл-гыйбадәтләр кылмасам да, алар белән бергә кыямәт көнендә булырмын дип өметләнәм дип. әйе, сөенә торган булган, ярата торган булган. Шуңа күрә без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, аның сахабаларын, әйе, олуг булган галимнәр, галимнәрне һәм барча мөэмин мөселманнарны Аллаһ субхана ва тәгалә ризалыгы өчен яратырга тиешбез һәм сөяргә тиешбез. Инде Раббыбыз Аллаһ субхана ва тәгалә безнең араларыбызда шушы өлфәт мәхәббәтне урнаштырып, иминлек бирсен һәм дә иманның тәмен, ләззәтен татучы бәндәләрдән кылсын. Акулу каули хаза астагфируллах. Әлхәмдүлилләһ раббил аләмин, вассалату вассаламу аля расулин Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Һәм дә шулай ук өченчесе иманның ләззәтен, тәмен татыр өчен сәбәп булган, ул да булса утка керергә курыккан кебек, Аллаһ субхану ва тәгалә сине көферлектән чыгарганнан соң кире шушы көферлеккә кайтудан курку. Монда күп кенә утыручылар элек бәлки Аллаһ субхану ва тәгаләгә иман китермәгән булганнардыр. Бәлки иман китергән булсалар да, Аллаһ Тәгаләне ышанган булсалар да, Аллаһ субхану ва тәгаләнең фарызларын үтәмичә, тыйганнарыннан тыелмыйча яшәгәннәрдер. Һәм бүгенге көндә Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Аллаһ субхану ва тәгалә безгә шушы зур бүләкне, иман дигән бүләкне рәхим иткән. Без бүген мөселман икән, без бүген иманлы икән, без кире көферлеккә кайтырга куркырга тиешбез. Көферлектә кылынган, бозыклыкта кылынган, яисә көферлектә булмаса да, әйе, намазга хәтле, мәчеткә йөргәнчегә кадәр булган вакытларны без әйе, сагынып искә алырга тиеш түгел. Киресенчә, офтанып, субханаллаһ, нинди адашуда булганмын мин. Әйе. Нинди начарлыклар эшләгәнмен мин. Алла сакласын шушы бозыклыкка кире кайтырга дип, шушы көферлеккә кире кайтырга дип, шушы начарлыкка кире кайтырга дип куркырга тиешбез. Әйе. Кайсыбызның утка сикерәсе килә? Менә ут янып тора икән, кайсыбызның сикерәсе килә? Сикерү генә түгел, кайсыбызның бармагын тыгып карыйсы килә шушы утка? Акылы сәламәт булган кешенең берсе дә бармагын тыгып карыйсы килми утка. Ә син бит көферлеккә кире кайтырга телисең икән, Көферлеккә кире кайта торган гамәлләр башкарасың икән, син бит мәңгелек җәһәннәм утына илтә торган, әйе, хәсрәткә алып бара торган нәрсәләрне эшлисең. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең күп кенә хәдисендә шушы нәрсәләргә игътибарлы итәргә кушкан. Һәм Абу Хурайрадан китерелә торган бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, изгелекләр кылырга ашыгыгыз. Әйе. Шундый фитнәле заман килгәнчегә кадәр. Ул шундый фетнә, шундый караңгы булыр, кап караңгы төн кебек. Ягъни хаклык белән батыйлны җиңел генә аерып булмый торган караңгы төн кебек фетнәле заман килер диде. Һәм мөмин мөселман төннә ятканда мөселман булып йокларга ятыр, әмма дә ләкин иртә җиткәч инде ул кәфер булып уяныр диде. Кич белән ул мөселман булып ятыр, ә иртә белән ул кәфер булыр. Әйе. Иртә белән мөселман булып уяныр, ә инде кичкә ул кәфер булыр диде. Ни сәбәпле? Шушы дөньяга алданып, иманын сатыр диде. Шушы дөньяга алданып, иманын сатыр диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әйе. Аллаһ субхана ва тәгалә ниндидер бер сынау биргәнме анда? Сә берәр сәбәп килеп чыкканмы? Яисә шушы дөньяга алданыпмы? Ул үзенең динен сатыр, диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Менә шушындый нәрсәдән куркырга кирәк. Без күтәрә алмый торган Аллаһ субхана ва тәгалә безгә сынаулар бирмәсен дип сорарга кирәк. Әй, үлгәнче иманда булырга дип, ахыргы сулышларыбызда да ла илаһ иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәләрен әйтеп, хакыйкый мусульман булып, иманлы булып китергә насыйп булсын дип догаларда булырга тиеш. Хаббаб ибн Аль-Араб дигән бер сахаба әйтә, без пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә зарландык диде. Чөнки мөшрикләр пәйгамбәребезне, сахабаларны рәнҗетә торган булалар, кыерсыта торган булалар, кыйный торган булалар, хәтта кайберләрен үтерә торган булалар. Һәм шул вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллам Кәгъбәтуллаһның күләгәсендә ятып тора иде, ял итеп. Без аның янына килдек тә, эй Расулуллаһ, нигә син Аллаһ субхана ва тәгаләгә догалар кылып, безгә җиңү сорамыйсың, диде. Шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, утыра да, әйе, сезгә кадәр килгән кайбер мөмин мөселманнарны, әй, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән бәндәләрне Диненнән китсен өчен, әйе, тимер чәнечке белән тиреләрен кубара торган булдылар, диде, тереләй. Чокыр казып, урталай пычкы белән кисәләр иде. Ләкин алар диннәрен сатмыйлар иде. Диннәреннән китмиләр иде, диннәренә нык калалар иде. Әйе. Әмма дә ләкин сезгә Аллаһ субхана ва тәгалә шушы сынауларны биргән, ә сез инде сабыр итмисез. Әйе. Кайчан Аллаһ Тәгаләдән җиңү килер дип көтәсез, сорыйсыз диде. Сез бик ашыгасыз диде. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә белән ант итәм, килеп җитер шундый вакыт диде. Әйе. Шундый вакыт Аллаһ субхана ва тәгалә сезнең җирлегезгә тынычлык, иминлек урнаштырачак. Хәтта атта баручы яисә дөядә баручы Санга белән Хадрамәүт арасын ялгызы беркемнән дә курыкмыйча, бүредән дә, кешедән дә курыкмыйча, бары тик бер Аллаһ Тәгаләдән куркып кына үтәчәк, диде. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тәгалә җиңүен насыйп итер, ләкин сабыр итәргә, гамәл гыйбадәттә булырга, догалар кылырга, изгелекләр башкарырга, Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәргә, тыйганнарыннан тыелырга, әйе, шушы нәрсәләрне башкарырга. Әмма дә ләкин сез бик нык ашыгасыз, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларга бәян итә. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субхану ва тәгалә безгә шушы иман дигән бүләкне насыйп иткән икән, без иманыбызны саклап калырга тырышырга тиешбез. Чөнки аннан да зуррак нәрсә юк. Иманлы булудан да зуррак нәрсә юк. Һәм догаларыбызда да без Раббыбыз Аллаһ субхану ва тәгаләдән ялварырга тиешбез. И Раббым, әйе, үзебезгә дә, балаларыбызга да, оныкларыбызга да иманлы булып, иманлы булып, әйе, иманлы яшәп, иманлы китергә насыйп итсен дип догаларны ялварып сорарга тиешбез. Инде Аллаһ субхана ва тәгалә барчаларыбызны да кылган изгелекләребезне кабул итсен, кылган хаталарыбызны, гөнаһларыбызны кичерсен. Аллаһ субхана ва тәгалә безне иманның ләззәтен, тәмен татый торган бәндәләрдән кылсын. Аллаһ субхана ва тәгалә адашкан Адашуда булган кардәшләребезгә туры юл бирсен. Туры юлда булучыларга Раббыбыз Аллаһ Субхана ва Тәгалә ныклык бирсен. Аллаһ Субхана ва Тәгалә авыру кардәшләребезгә шифа биреп, вафат булган кардәшләребезне кичерсен, урыннарын җәннәттә кылсын. Аллаһ Субхана ва Тәгалә авырлыкта, кайгыда, хәсрәттә булучы мөмин мусульманнарга барчаларына да ярдәм итсен, булышсын, шушы авырлыкларыннан, кайгы-хәсрәтләреннән котылырга насыйп итсен. Аллаһ Субхана ва Тәгалә безнең илебезгә Һәм башка мөэмин мөселманнарның илләренә тынычлык насыйп итеп, үзенең ярдәмен бирсен, үзе Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгалә булышсын. Аларны барчаларын да бәла-казалардан, афәтләрдән үзе имин кылсын, сакласын. Аллаһ Субхану ва Тәгалә фәкыйрьләргә, мескеннәргә, мохтаҗларга ярдәм итүчеләргә, мәчетләргә, мәдрәсәләргә булышучыларга үзенең әҗер-савапларын насыйп итеп, байлыкларына бәрәкәт биреп, тормышларын уң кылсын, хәерле бәрәкәтле ризыклар насыйп итсен. Аллаһ Субхана ва Тәгалә шулай ук мәчетебезгә хәер-садакалар бирүчеләрнең кылган шушы изгелекләрен кабул итеп, нинди теләк белән бирә торган булсалар, теләкләренә ирешергә насыйп булсын. Аларның мөэминнәрдән киткән вафат булган туганнарына, якыннарына да ирештереп, каберләрен нурлы һәм киң кылып, караңгы гүрләрен якты кылып, урыннарын җәннәттә кылсын, кабер газапларыннан, җәһәннәм газапларыннан имин кылсын. Аллаһ Субхана ва Тәгалә кабуллардан әйләсен.